Саулармысыз, хөрмәтләребез, біз bu дөньяга тормышны яратырга, әгәр дә ярата алмасак, яраттырырга килгәнбездер. Яшәүнең бәхетле мизгелләре кайчак гади генә нәрсәләрдән барлыкка килә. Көтелмәгән очрашулардан да, якын итеп елмаюдан да, хәтта иң кирәкле вакытта әйтелгән җылы сүзләрдән дә. Бәхетле булу кешенең үзеннән дә тора, кемдер аны гомер буе эзли, кайберәүләр һәрбер туган яңа көнне дә бәхеткә тиңли. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бәхетле булуны иртәгәгә калдырмыйк, яшәргә, яратырга, яратылырга бүген ашыгыйк. Бүген бәхетле булган Зөлфия Шәмсуарова белән Алмаз Гәрәев Манзара тапшыруын иҗат төркеме тапшыруын башларга әзер. Бохара дөньяның иң борынгы шәһәрләренең берсе. Аны күп вакыт әкият шәһәр, музей шәһәр дип тә атыйлар. Төшерәбезме? Бу десерт белән фотога төшә Фатихның сөтләш әзер, афият олсын дигәнен язырга да онытканбыз. Менә мактап әйтмим, дөресен генә әйтәм, безнең редакция, Манзара редакциясендә эшләүче һәрбер хатын-кыз менә алтынга китин. Булдыралсам һәйкәл куйыр идем һәммәгезгә дә. Сиңа да кагыла. Ой, рәхмәт сиңа. Кара, озак җыенган кешегә Бохарага җыенган кебек дип әйтәләр. Ишеткәнең бармы? Бар. Бохара татар тарихында үзенчәлекле эз калдырган борынгы шәһәр. Монда берничә гасыр элек төзелгән бик күп мәчетләр, мәдрәсәләр, төрбәләр сакланган. Аларның һәрберсе бу шәһәргә иман нуры таратып утырадыр кебек сыман тыйла. Бохараның символы Калян манарасы. Карахандилар нәселеннән булган Арыслан хан вакытында кирпичтән төзелгән ул. Аның өстендә ут янып торган һәм ул карваннарга юл күрсәткән. Бохара бөек Ефәк юлында урнашкан шәһәр булганга, бу манара юл күрсәтүче символны уйнаган. Тулырак киләсе сюжетта. Аны да шулай ук хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова әзерләде. Бухараның төп мәйданы Регистанда гаҗәеп матур архитектура ансамбле урнашкан. Ул мәчет, манара һәм хаус, ягъни ясалма сулыклардан торучы Боло хаус комплексы. Аңа Бохара әмире Шахмарат 17-нче гасырда нигез сала. Бирегә ул халык белән бергә җомга намазына йөри. Октябрь инкыйлабына кадәр Боло хаус Бохараның җомга мәчете булып саналган. 2 гасырга якын мәчет манарасыз, айвансыз була. Айван ислам архитектурасында 3 яктан дивар белән уратып алынган һәм 4нче яктан ачык аркалы бина. 1917 елда архитектор Ширим Морадов ярдәме белән комплексның тышкы кыяфәте үзгәрә. Гыйбадәтханәнең кышкы һәм җәйге өлешләре бар. Айван баганалары агачтан ясалган һәм сталактитны хәтерләтә. 20 багана түшәмне тотып торырга ярдәм итә. Уеп ясалган бизәкләр бер кемне дә битараф калдырмый. Аларга карап хозурланырга һәм осталарның эшенә сокланырга гына кала. Бүгенге көндә дә Боло хаус Бохараның истәлекле урыны. Мәчетеннән дә руханилар өзелми. Боло хаусдан ерак түгел Пои Калян архитектура ансамбле урнашкан. Комплекста Калян манарасы, Калян мәчете һәм Мири Араб мәдрәсәсе урын алган. Калян мәчете Бохараның элеккеге төп мәчете урынында төзелгән. Зурлыгы буенча Үзбәкстанда гына түгел, бөтен Үзәк Азиядә 2нче урында тора. Беренчелек Сәмәркандтагы Биби ханым мәчетендә. Фарсы теленнән зур мәчет дип тәрҗемә ителә. Гыйбадәтханәнең гөмбәзе шәһәрнең башка кырылмалары өстеннән күтәрелеп тора. Шул рәвешле төп мәчетнең әһәмиятен ассызыклый. Архитектурасы 4 айванлы туры почмактан гыйбарәт. Мозаика һәм гарәп телендә язмалар белән бизәлгән төп керү юлы көнчыгышта. Көнбатыш диварда Мәккәгә юнәлеш күрсәтүче михраб. Ул да бизәкле.
Калян мәчете ашык төрдәге гыйбадәт кылу урыны. Бер юлы 12 000 кеше сыйдыра. Ихатада мәчетнең беренче имамы кабере сакланган. Калян мәчете каршында 2 катлы Мири араб мәдрәсәсе, янында Калян манарасы төзелгән. Икенче исеме Зур Бохара манарасы, мәйдандагы иң борынгы бина. Ул 1127 елда Арслан хан тарафыннан төзелгән һәм 900 ел эчендә бер тапкырда ремонтланмаган. Аның биеклеге 46 метр ярым, нигезенең диаметры 9 метр. Манара бай итеп тигез һәм кабарынкы кирпечләр белән бизәлгән. Яктыртып куйганда да кырылманың түгәрәклелеге ачык күренеп тора. Мири араб мәдрәсәсенең исеме гарәпләр милке дип тәрҗемә ителә. Легендар уку йорты. СССРда хакимият тарафыннан танылган мөселман дин әһелләрен әзерләүнең бердән-бер үзәге булган ул. Биредә үз заманында дин әһелләре Равил Гайнетдин, Тәлгать Таҗетдин белем алган. Уку йорты бүгенге көндә дә эшчәнлеген дәвам итә. Бохара дөньяның иң борынгы шәһәрләренең берсе. Аны күп вакыт әкият шәһәр, музей шәһәр дип тә атыйлар. Кабатланмас архитектура һәйкәлләренә бай тоелык шәһәр бүген дә бөтен дөньядан туристларны җәлеп итә. Бухараның базары үзенчәлекле бер театр. Базарда сатулашу кабул ителгән, сатучы һәр вакыт бәяне арттырып әйтә. Сатулашкан сатып алучы саран дип кабул ителми, бу сәүдәнең бер өлеше уен. Бәяне төшерә алган кешегә хөрмәт арта. Гомумән бөтен тормыш театр, ә кешеләр анда артистлар. Кемнең нинди рольдә, хәтта нинди кием киеп уйнаячагы без туганча ук язылып куйган. Театрны искә алганбыз икән, үзебезнең данлыклы Камал театрына әйләнеп кайтыйк. Киләсе сюжетта артистларның образлары, алар киеп уйнаган костюмнарның тарихын барларбыз. Қолдағы бұл костюм Турандот спектаклінен, хан қызы Турандот спектаклінен, аны бізде Қытай режиссері һәм костюмдар бойынша рәссам шулай ук Қытайдан келген иде. Менә бу Трофетдиннең ыштаны карагыз әле, монда тагы берничә фәнисия. Төбе дә мандрагора. Мандрагора инде ул теге принц янына килгәч чыгарып күрсәтә, иснәтә иде. Nihayet sinminem bile. Min sarayga şakırılı. Demek gittik. Sarayga sen mi şakırılı? Eyyem min. Sarayga bir tane daha teşrifinde aşıp kırıyamayacak. Onun baş kiyimi de şunday özünçelikli. Bunun şoğa her bir aytilgan replika sayın silkinip nindidir bir aktsant bire idi. Endi bu qavriyi ol han kızı Turandot'nun kuskırına yapıştırılgan qavriyi bilen tengel kilerlik itip saylap alındı. Hem elbette endi han kızın saklar için onun mına şuşunday kılıç asa tırgan Bilbao da var. Тағы bir костюм, bu indi bizning Oyaz Gilajevning Yara spektakline ishlangan. Ko'rganingizcha, ul turli kisaklardan tura, shunusini aytib ketarga kerak. Haligi shinelni men G'abdulla ismli personaj so'g'ishda tanıqda qolib yongandan so'ng bir neqadar vaqtda Atiyanining ko'zine ko'rinirga uyalib, Zaytuna bilan uchrashuvdan qochib yurgandan so'ng qaytib kiram shu qiyofatda bu şiniller bizning şinillerden işlendi, bir neçe şinilni sütep yangadan jidalar. Hatta mena bu soldat kulmakları da bizning mena mında ko'rsangiz 45 yılda tegilgan kulmak, ana mena 64 yılda kiyganlar, ondan so'ng 79 yılda kiyganlar, ham mena 2000 yıllarda haligi soldat kulmagin kiyib menda Yara spektaklida o'ynadim. Buna ko'ra menga kostyum ustidan tag'ı mena shu shunday joylanmada әзерленdiler. Bu
нәрсәне аңлата? Бу минем тәнемне җыеп тора. Янәсе, минем сөякләрем шәрдәкләнгән, йөри алмыйм һәм кулда таяк. Солдат кайышларынан шулай махсус эшләделәр. Мин инде шифаханәдән шушындый рәвештә кайтып керәм сөйгәнем янына, туган авылыма. Әле менә соңгы гына табадан төшкән безнең спектакльләребезнең берсе мөхәҗирләр булганчык еллар. Әлеге костюм ул безнең инде үзегез күрәсез заманчалаштыргалап дип әйтсәң дә була. Шул заманның детальләре, орнаментлары белән дип әйтсәң дә була. Тегелде мин инде Сабирҗан мәзинне уйныйм. Мондый костюмдагы мәзиннәле безнең татар театрларында күренгәне юктыр персонажларның. Аның штаннары да үзенчәлекле, кесәләре нинди һәм шунысы кызык. Кызык түгел инде шулай тиеш. Бу костюмның менә кем киеп уйнаганы язылган мәсәлән. Зиган шундый язганнар. Моны инде миннән башка беркем дә кия алмый һәм аны беркемгә дә бирмиләр. Тагы бер сер бар. Менә монда кесәдә минем ролемнең шпаргалкасы. Сәхнәгә чыгар алдыннан мин аңа караңгыда яктырак урын табып күз төшереп алам да яңадан менә шулай кесәмә тыгып куям. Һәм ул шпаргалкалар, рольләр кесәләрдә онтылып калып үз гомерләре, үз язмышлары белән яшиләр. 15, 30, 40, 50 ел үткәннән соң, 70 ел узганнан соң да без иске костюмнарны, элеккеге киеп уйнаган артистларның костюмнарын алып кигәндә, репетицияларда кесәләреннән я акча, я конфет, анда закуска дип таккан, я инде менә шушындый саргаеп беткән рольләр, хатлар килеп чыга. Бу шундый бер ядкәр, без әйтерсең дә шушы менә костюм тарафыннан шул заманга сәяхәт итеп алган кебек булып китә. Хыялда гына булса да, мин сине хәзер Кавказның иң матур урыннарының берсе Архыз дигән җиргә алып барам. Ай, хәзер кызлар алып бара башлады менә әйдә. Анда бик күп туристик базалар урнашкан, дәвалау оешмалары да эшли. Күз алдыңа китердең Менә инде? күзне имеп хыялланып утырам бит инде. Барып Менә, җиттек имеш минемчә. без- Күз алдыма китердем, менә имеш без әйләнә тирә матурлык белән хозурланып тауга менеп барабыз. Тауларның биеклеге 2-4 мең метрга кадәр җитә. Һәм шунда менеп җиткәч кенә Алмаз уянып китә. Кичә экологлар, ягъни әйләнә тирәнне саклаучылар көне иде. Шул уңайдан да безнең кунагыбыз бар. Соң булса да уң булсын, сөйләшеп калыйк. Биология фәннәре докторы, орнитолог Илгизәр Рәхимов. Илгизәр әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез. Безнең тирәдәге, безнең Татарстаныбызга кайтучы кышларга куркыныч янымы? Дөресен әйткәндә. Бармы андай бер? Юк инде, хәзер вакытта без бит инде табигатка игътибар биргәч, шуңа күрә
аларга да тыныч дип әйтим инде, бездә яныбыз, күңелебез тыныч. Шуңа күрә шулай тату гына яшәргә насыйп булсын күп кенә еллар. Илгизәр әфәнде, менә экологлар көне дип әйттек бит инде. Ә бу сезнең өчен бәйрәмме, сез аны бәйрәм итәсез? Әлбәттә, чөнки безнең өчен бу бит инде үзенә бер профессиональ бәйрәм булып тора. Һәрбер кешенең бәйрәме була. Менә без дә горурланып, шул көнне көтеп алабыз да. Бу көнне безнең ничек дип әйтим, үзебезчә бәйрәм итәбез инде. Иң беренче, балалар алдында, мәктәп балалар алдында чыгыш ясыйбыз, студентлар алдында, шул табигать саклау буенча шундый лекциялар алып барабыз. Балалар белән кызыксынып, шулай бездән сорыйлар, төрле әйберләр. Яз да килеп җитте, җәй дә килеп җитте. Менә шул. Шуңа кичә эшегез күп булгач, безгә кунакка да килә алмадыгыз инде сез. Шулай була инде, Вот, ул чакта инде ничек дип инде без үзебезчә менә шул бәйрәмне бөтен кешегә җиткезәсебез килә. Экологик тәрбиягә күбрәк басым ясый дип. Әлбәттә шулай, әлбәттә Менә шулай. экологик тәрбия безгә өстәлеп, безнең Татарстанның экологиясе ни хәлдәсен? Хәзер вакытта Аллаһка шөкер дип әйттем дә була. Чөнки безнең дәүләтебез, безнең республикада аны мин горурланып әйтәм инде, мин генә түгел, аны башка өлкәләрдән безгә килгән кеше күреп тора. Безне былай гына ничек дип әйтим инде, әйтеп кенә, күрсәтеп кенә булмый. Төп белемле кешеләр киләләр, алар күрәләр. Безнең республикада хәзер күп кенә проблемаларны без ниттек Хәл итеп бара. Шул якта инде менә бик күп рәхмәт әйтәсем килә. Чыннан да менә безнең дәүләтебездәге бөтен министерство экология, урманчылык министрлыгы, госкомитет по биоразнообразию, аннан соң аерым бер организациялар, менә мәсәлән хәзерге вакытта Татнефть бик күп игътибар бирә менә шул табигать саклау ягыннан төрле мероприятияләр үткәрә. Шуңа күрә әйтәм ич, менә димәк, сәнәгать, промышленность ягыннан экология нык тәртиптә тотыла инде. Хәзер менә әйтәм ич, менә күп вакыт кына түгел, бит әле вакыт кына түгел, ул акча да кирәк. Шуңа күрә финансларны кертеп, әкренләп менә шул кайсы бер ниләрне җайлый башладык. Безнең проблем булып кала, әлбәттә, менә безнең все-таки территориябызда әле пока урманнар бик күп түгел. Шул үзебезнең 17%-ыбызны без тотып торабыз күп еллар инде. Бераз күбрәк булса, тагын да әйбәтер булыр. Урманнан бит инде безнең хәлебез шуннан тора бит инде. Аның берәр процентны чагыштырмасы бармы? Менә һавабыз безнең инде яхшы дәрәҗәдә әйбәт саклансын өчен ничә процент урман булырга тиеш? Менә безнең территориядә иң киме 30% булырга тиеш, менә безнең зонада инде. 13% карап торсак. Чөнки менә шуннан нәрсә тора? Иң беренче сулыклар, җир астындагы сулыклар, аларны саклануы дип әйтим инде, аннан соң аларның буылу менә күп кенә шул урманнан да тора. Урманнар булса, җир кибә. Менә шуңа күрә без быел да менә без экспедициялар кайтып килдек инде, барып килдек кайсы бер өлкәләргә, кайсы бер районнарга. Анда менә күренеп тора, булган җирдә, су булган җирдә урман булмаса, бөтен җир кибеп чыга. Кешеләр табигатькә якынаямы, кешеләр тарафыннан нидер ярдәм сизәсезме? Менә мин монда ничек әйтим? Тәрбия як. Тәрбия ягыннан без инде, конечно, тырышабыз. Без үзебезчә тырышабыз, үзебез дә студентларга да менә шундый, алар инде практика киткәч шулай сөйлибез, халык алдында шулай чыгышлар була. Ничек кенә мөмкинлек була, кая булса кеше белән аралашырга аңлатып бирәбез. Шуңа күрә дә мондый бәйрәмнәр дә кирәктер. Шулайдыр инде, шуңа күрә мин әйтәм бит инде, менә элегелектән бит инде, менә кешегә ир затына әйткәннәр бит инде элегелектән, борынгы заманнан. Ир заты йорт төзергә тиеш, Агач утыртырга, бала түгел, малай үстергә тиеш, һәм бер агач утыртырга тиеш. Менә һәрберебездә берәр агач булса да, гомеребездә утыртып калдырсак, ул чакта процентларыбыз да була, бөтенесе дә Алла берсә. Малай булмагыч, агач да булмый дип әйтте. Менә шул бу шаяру гына инде. Менә дәүләт ягыннан игътибар зур дидегез. Фән ягыннан, ягъни инде экологлар ягыннан да эшләр күп эшләнә дидегез. Кешелек дөньясы да инде кешеләрдә инде бу якка карата инде уңай тәрбиядә дидегез. Укучылар, шәкертләрдә зур игътибарда дидегез. Менә шуның нәтиҗәсе булып, кызыл китап нишлисең? Юқарамы, калынаямы? Менә кызыл китап ул да безнең бит инде үзенә бер горурлык булып торган әйбер. Менә карагыз әле. Менә Россиядә бөтен өлкәләрне, бөтен губернияларны, бөтен областларны чагыштырсак, Татарстан һәм 1-2 кенә тагы бер өлкә бар. Кая кызыл китап 3 тапкыр бастырылды.
Ул 10 елдан 10 елга бастырыла тиеш. Чөнки 10 ел үтте, үзгәрешләр бара бит. Без Яңартылып хайваннарны, баралар, үсемлекләрне саклыйбыз. Кайберләрен без кертәбез кызыл китапка, кайберләрен аннан чыгарабыз. И шуңа күрә менә без бит инде 30 ел шуны күз алдында тотабыз. Менә мин үземә менә монда цифрларны әйтим әле. Әйе. Беренче кызыл китапка безнең керде 700-дән артык. Төркірді. Бұл біріншісі 90-шы жылларда китап. 96-шы елда, 96-шы елда. Онан соң 6-шы елда біздің кіргені қызыл китапқа, қазір айтам, 635-тір. Мында бит инде менә кимегән шикелле. Хәзерге вакытта менә 3-нче басмага 612 төрне керттек. Мында инде әйтеп булмый, без максат куймыйбыз, аны югартырга яки киңәйтергә дип. Менә реаль, мәсәлән, менә байбак дигән, көртлек дигән хайваннарны ишеткән бар, беләсез инде. Алар кызыл китапта иде безнең кертелгәне. Аллага шөкер, без аларны кызыл китаптан чыгардык. Байбакка яки аны аучылык хуҗалыгына даже без кертеп куйдык бу төрне. Шуңа күрә әйтәм, кызыл китап менә ул шулай итеп үзенең ролен уйнарга тиеш. Менә безнең Татарстан, без булдырабыз. Менә 3-нче тапкыр бастырып чыгардык кызыл китапны. Хәер 4-нчегә уже без әзерли башладык. Якынлашасыз. Әйе, менә 4-нче битен 26-нчы ел менә инде күп калмадым. Шуңа күрә әйтәм, бездә менә ул бөтенесе дә эшли дип әйтәбез инде. Шундый бик матур нотада Татарстан без булдырабыз дигән теләктә сезнең белән сау булашыйк. Чыннан да бик кирәкле һәм оңай нәтиҗәле әңгәмә булды. Сезгә эшегездә уңышлар телибез һәм әлеге юнәлештә эшләр тагы да күбрәк эшләнсен иде. Рәхмәт, рәхмәт шулай булсын. Сезнең тарафтан зур эшләр башкарыла. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. 6 июнь рус теленә нигез салучы бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкин туган көн. 2011 елдан башлап бу истәлекле датаны рус теле көне дип тә атыйлар. Минем алда Татьянаның хаты. Изге санап аны саклыймын. Яшерин сагыш белән укыйм аны, ләкин укып туя алмыймын. Сезгә язам, ни дип әйтим инде. Шуннан артык инде нәрсә бар? Беләм, хәзер нәфрәт белән мине җаза итү сезнең ихтыяр. Пишу я вам чего же более, но я другому отдана и буду век ему верна дип әйтеп куя. Пушкинның Евгений Онегин поэмасын әлеге өзекләр һәр вакыт күңелдә саклана. Александр Сергеевич Пушкин 224 ел элек Мәскәү шәһәрендә дөньяга килә, димәк, 2 гасырдан артык аның иҗаты буыннардан буыннарга күчеп, безне озатып бара. Бөек шагыйрьнең әсәрләре хәтта төрле милләт халыкларын берләштереп тора. Болдина авылы. Хәзер ул Зур Болдина буларак билгеле. Түбән Новгород өлкәсенә карый. Биредә Пушкиннар утары урнашуы әлеге төбәкне еракларга таныта. Ул 1911 елга кадәр берничә гасыр дәвамында Пушкиннарныкы булып саналган. Кайчандыр утар, хәзер Александр Сергеевич Пушкин исемендәге Болдина дәүләт әдәби мемориаль һәм табигать музей тыюлыгы. Музей элеккеге Алпавыт йортында 8 гектар ярым мәйданны биләп торучы гаҗәеп матур парк территориясендә урнашкан. Биредә берничә буа бар. Парк эчендә 2, югары һәм түбән. Ярларында агачлар үсә. Мәсәлән, менә бу ак талга 250 яшь чамасы. Мондагы 2 карт имән дә тарих сакчысы булып тора. Утарда урнашкан башка биналарда шул чырларга алып китә. Төп мунча сакланмаган, ләкин аның нигезенә Пушкин заманындагы сыман 20-нче гасырның 70-нче елларында менә монысы салынган. Бер түбә астында мунча да, кер юу йорты да. Шулай ук биредә Раштуада күрәзәлек итү темасына экспозиция эшләнгән. Аның төп экспонатлары көзге, тукыма һәм шәм. Ат абзары белән арба сарае да яңадан төзелгән. Ат абзары өстендә люклар урнаштырылган. Пешәнне утлыкка салу шулай җайлы булган. Фаэтонны да музей заказы буенча махсус эшләткәннәр. Экипаж да музей экспонаты исәпләнә. Алпавыт йорты янында берничә гадирәк йорт урнашкан. Анда элек гыйбадәтханәдә хезмәт итүчеләр яшәгән. Хәзер биредә Пушкин әкиятләренә багышланган экспозиция урнашкан.
Парк территориясы артында тагын 2 буа бар. Берсе чиркәү янында ук. Әлеге гыйбадәтханәгә Пушкинның бабасы Лев Александрович 1790 елда нигез салган. 1934 елда чиркәү бетерелә. Шагыйрьнең тууына 200 ел тулу уңаеннан ул яңадан торгызыла. Болдина авылының күренекле урыны Пушкиннарның гаилә утары. Ул федераль дәрәҗәдәге мәдәният һәйкәлләр исемлегенә керә һәм бөек рус шагыйре иҗаты белән бәйле иң мөһим урыннарның берсе санала. Кунак булсаң тыйнак булды, кунакка барганда әзерләнеп киләләр. Шуңа күрә кунагыбыз, әүхәтле кунагыбыз үзе әзерләнеп килгән. Менә аның безгә кичкенә генә язмасы. Шагыйрь, язучы, драматург, публицист, тәрҗемәче, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, язучыларның Гаяз Исхакый, Абдулла Алиш һәм Туфан Миңнуллин премияләре лауреаты һәм җырчы Хабир Ибраһим бездә үзе кунакта. Хабир абый, саумысыз, хуш килдегез. Чын күңелдән сезне кайнар сәламлыйбыз, исәнмесез. Моны истәлеккә калдырам мөмкин булса. Рәхмәт. Автограф белән язарбыз. Без әле белми дә идек. Чыннан да ник яшереп йөртәсезме җырга талантны яки артык кеше алдында җырлап йөрмисезме? Беләсезме, достым, инде ул теге җырлый белү сәләте, җырга мөкибән китү һәм җырны ярату, моңны ярату дигән ул теге ничектер төшенчәләр инде ул яшьтән үк килгән, мин бала чактан ук. Мин шундый үзем теге Апас районы Бернаш авылында туып үскәнмен. Анда безнең шундый матур табигать, артта безнең йортның артында урман, шул урманга чыгып мин җырлап йөргәнемне хәтерлим, саташып теге. Яшь вакытта Хыялга бирелеп. Әйе. Әмма дә, Менә җырлап дигәннән шундый сорау да туа. Күп шагыйрьләр мин менә шигырьләрне җырлап язам ди. Язучылар да бар, шулай дип әйтүчеләр. Хәтта Тукай үзе дә шулай дип язып калдырган. Сездән ничегрәк? Беләсезме, менә бит инде безнең Коръәни Кәримдә көй һәм моң белән иңдерелгән. Мин аны бер шигырьдә дә яздым. Менә ни һәрбер менә иҗади әсәр ничектер көй һәм моң белән төрелергә тиеш дип уйлыйм мин. Менә мин драмалар язам, минем драмаларым мелодрамага әйләнә. Ни өчен? Чөнки мин аның җырын табам, көйен табам, моңын табам. Менә шушы моң аша халыкка барып җитү мөмкинлеге җиңелрәк. Чөнки аның йөрәгенә, халыкның йөрәгенә барып керү моң һәм көй аша күпкә җиңелрәк һәм күпкә үтемлерәк. Шуңа күрә менә мин язучыларга да әйтәм, язганда теге коры сүзләр белән генә язмагыз. Йөрәгегездән чыгарып языгыз, җырлап языгыз үзегезнең әсәрләрегезне. Җырлап карагыз үзегезнең язган җөмләләрегезне дип әйткәлим мин. Мин үзем дә шулай язам. Мин бик матур фикер әйттең. Мин моның белән килешәм. Китүегездә менә төп этәргеч нәрсә булды икән? Бәлки кемдер булгандыр. Язучы булып китүме? Язучы булып китү инде ул ничек дип әйтим инде. Беләсезме, шундый бер төшенчә бар. Гомумән дөньялыкта нәүмизлек дигән әйбер. Беләсезме, мин инде туганда ук мин теге бик кирәк була булмаган. Яни үз өчен тапкан мине дәрсен икән. Мин аны сөйләп тормыйм. Әйе, ул шулай килеп чыккан. Инде минем әни авырып киткән дә әйткәннәр, бала тап тереләсең дигәннәр. Менә шул мин тапканнар. Мин абыйдан 6 яшькә кичкенә. Ул турыда мин бик күп сөйләдем, мин күп интервьюларда кабатламыйм. Шуңа күрә менә бу ниндидер бер теге миңа гел үземнең минемне бу дөньяга килүемне испатларга кирәк булды. Мин кирәк икәнлегемне испатларга туры килде. Шуңа күрә мин әдәбиятның бөтен жанрларын тартып барам, бу көндә романда язам, бөтенсен эшлим дигән юмористка. Шуңа күрә ишанда түгел, менә шушы нәүмизлек бәлкем менә шушы мине китереп чыгаргандыр, менә шушы язучылыкка. Сезгә көч тә биргәндер кайсыдыр. Әйе. Ну, нәүмизлек бөтен нидә бар бит инде. Фатих Әмирханда да, Тукайда да бар бит инде. Тукай ятим булган. Менә һәрбер бөек язучылар, мин үзем бөек дип әйтмим, гафу итегез, уйламагыз. Bütün büyük yazışlarda nedir bir nevmizlik bulgan. Yani ben oturda yaza da başladım. Çünkü bir publisistik eser yazmakçı bulam. Bana bu nevmizlik degen eybir her vakitte da kişinin kitire, köpküne büyük yazışlar, şairler, kompozitorlar, köpüsü nevmiz. Şu nevmizlik kitire, şuşun deyini. Bu özün ispatlı. Min şulay bulup doğan, Мен зур кеше булырга тиеш дигән шушындый бер импульс бирә. Җырга килгәндә, ул образны, персонажны ачырга кирәк булганда бит инде төрле җырларга игътибар итәсең. Җитез, шаян, хәрәкәтчән җырга да, моңга да, сагышлысына да, кайгылысына да. Үзегез нинди җырларны якын итәсез? Мин уйлыйм инде образ персонажларны читкә куеп сезне алсак. Әле мин бит әле эш нәрсәдә. Менә мин бәхетле язучы, дөресен әйткәндә. Мин драматург та, театрларда бик күп әсәрләрем куелды.
Менә дигән халык карайтырган бүгенге көндә Ялгыз тәкәле фильмында төшердек без үзебезнең авылда. Бүген ул халык йөрәгенә үткән фильмнарның берсе. Шунда түгел мин үзем бәхетле саныйм, 40-ка якын минем премьерам булды. Әле менә 40-ка якын анда минем инсценировкалар, тәрҗемәләр, үз әсәрләрем. Мин бик бәхетле бу яктан. Әмма дә ләкин миңа һаман нәрсәләр җитмәгән кебек. Беләсеңме, мин бер кашанда үземне көчләп язмадым. Көчләп язу, ул үзеңне көчләп язу, менә бүген роман язарга кирәк, иртәгә шигырь язарга кирәк, мин алай эшли алмыйм. Менә минем бүген көндә күңел нәрсә таләп итә, мин шуны эшлим. Менә шул вакытта әйбәт килеп чыга. Менә бүген минем җырлыйсым килә. Димәк, җырда да нәкъ шулай. Һәм бүген җырлыйсы килгәч, без сезгә бу мөмкинлекне бирәбез. Манзара сәхнәсе сезгә тамашачыларны шаккаттырып алгыр. Кара, Хәбир түгелме соң бу? Җырлыймы дип шаккатып утырсыннар әле. Кунакка килгәч инде рәхмәт Хәбир абый. Киләсе очрашуларга кадәр. Хәзер нәкъ күңелегез теләгән эшне эшләр өчен без сүзне сезгә тапшырабыз. Рәхмәт. Минем таңнар әле үтмәгән, каеннарда яфрак сипмәгән, язларымның тәүге чәчкәләрен жинап кочагыма илтмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Минем таңнар әле үтмәгән, моңнарымда ташлап китмәгән, йөрәгемнән чыккан җырларымны гармун көйләренә түкмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Таңнар әле үтмәгән, юләрлектә чыгып бетмәгән, узган яшьлегемне бер туйганчы хәтеремдә әле үтмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Юк шул гомер әле үтмәгән, шуңа көзләр килеп җитмәгән. Безнең гомер әле үтмәгән. Матурлык һәм зәвык икесе бергә туры килсә, әлбәттә гүзәллек туа. Һәр нәрсәдә гармония таләп ителә. Хатын-кыз мул, иратма, матур һәм зәвыклы киенергә яратса, яше ничәдә булса да күңеле картаймаячак. Җәй җиткәч әйтергә ярыйдыр инде, менә киенмичә дә йөри торган җирдә бик рәхәттер ул кешеләргә, әйме? Кайда тукталдым әле? Замана белән бергә атлау өчен кием мәсьәләсендә дә даими эзләнештә булу мөһим. Син хәзер вакытта нинди кием эзлисең соң? Итәк эзлим.
Ак булсын, пак булсын, матур булсын, өстәвенә ябык күрсәтсен. Лилия Гиззатуллинаның киңәшләрен тыңлык белеп ки сәхифәсендә бүген итәк сайлыйбыз. Юкка әйтмиләр димәк, ашның күзе икмәктә, тукның күзе итәктә дип. Исәнсез. Бүген белеп ки сәхифәсен гардеробның иң матур, иң нәфис бер киеменә багышлыйм. Ир-атларның 99% өчен хатын-кыз гардеробының иң матур элементы нәрсә дип уйлыйсыз? Әйе, ул итәк. 2023 елның яз-җәй айларында аның ниндиләре актуаль булачак соң? Туры яисә аска өлеше бераз киңәеп киткән озын итәкләр. Ефәк, мамык, киндер кебек токымалардан булырга мөмкин. Мондый итәкләр инде узган җәйдән үк актуаль, һәм әлеге тренд бу сезонда ныгыды гына. Мондый итәкләр casual, спорт һәм гранж стилендәге киемнәр белән туры киләчәк. Футболка, кыска топ, киң жакет, күн куртка, джемпер, бомбер күңелегез кайсын тели, шунысын сайлый аласыз. Алдагы тренд баллон һәм кабарынкы итәкләр. Озынлыгына килгәндә аның балтыр уртасыннан яисә тубыктан торганы модада. Мондый итәк сайлыйсыз икән, өскә сыланып торган кием кисәгез яхшы. Мәсәлән, корсет, long sleeve, боди, билле жакетлар. Шулай ук ул капма каршы стильдәге киемнәр белән килешә. Мәсәлән, косуха, куртка һәм бомбер белән. Алдагы тапшыруларда асимметрияның трендка әйләнү турында әйтеп узган идем. Мода күрсәтүләрдә мондый итәкләрдә бик күп булды. Ул төрле тукымадан, джинстан, күндә, ефәктә булырга мөмкин. Алдагы тренд карго итәк. Шалбардагы кебек карго итәкләрдә дә кесәләр күп була. Аеруча аның озыннары актуаль булачак. Өске киемнәрне шулай ук капма каршы стильдә сайларга мөмкин. Спорт стилен якынрак итсәгез, худи, футболка, свитшот кебек киемнәр белән килештерергә мөмкин. Дизайнерлар кыска итәк яратучылар турында да онытмый. Сыланып тора торган кыска итәктән кала, аларның барлык төрләре дә актуаль булачак. Алдагы актуаль тренд джинс итәк. Язгы трендларны барлаганда джинс итәкнең базы киеменә әйләнүен әйтеп узган идем инде. Мода күрсәтүләрдә аның бик күп төрләрен күрергә мөмкин иде. Бу чыннан да иң актуаль тренд булачак дисәм дә ялгышмамдыр. Плиссе, ягъни гафры итәкләр дә мода исемлегеннән төшеп калырга җыенмый. Алдагы тренд барлык итәкләргә дә кагыла. Ул итәктә ерак булу. Ул ян яктан да, алдан, арттан да булырга мөмкин. Ялтыравык фактураларда актуаль, сәйләнле, пайеткалы итәкләрне дә игътибарсыз калдырмыйбыз. Фактура турында сөйләшәбез икән, үтә күренмәле итәкләрне дә искә алмыйча булмый. Ул озын булса яхшы. Аның эченнән кыска итәк, шорт, шалбар киеп калдырга мөмкин. Дөресен генә әйткәндә, сайлау алдына куйсалар, мин кайсы вариантка тукталырга да белмәс идем. Ә сезнең кайсына күзегез төште? Җәйгә гардеробыгызны бер матур итәк белән тулыландырыгыз әле. Мин сиң белән саубулашам, матур һәм зәвыклы булыгыз. Кара, озак җыенган кешегә Бохарага җыенган кебек дип әйтәләр. Ишеткәнең бармы? Бар. Бохара татар тарихында үзенчәлекле эз калдырган борынгы шәһәр. Монда берничә гасыр элек төзелгән бик күп мәчетләр, мәдрәсәләр, төрбәләр сакланган. Аларның һәрберсе бу шәһәргә иман нуры таратып утырадыр кебек сыман тыйла. Бухараның символы Калян манарасы. Карахандилар нәселеннән булган Арыслан хан вакытында кирпичтән төзелгән ул. Аның өстендә ут янып торган һәм ул карваннарга юл күрсәткән. Бухара бөек Ефәк юлында урнашкан шәһәр булганга, бу манара юл күрсәтүче символны уйнаган. Тулырак киләсе сюжетта аны да шулай ук хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова әзерләде. Бухараның төп мәйданы Регистанда гаҗәеп матур архитектура ансамбле урнашкан. Ул мәчет, манара һәм хаус, ягъни ясалма сулыклардан торучы Боло хаус комплексы. Аңа Бухара әмире Шахмарат 17-нче гасырда нигез сала. Бирегә ул халык белән бергә җомга намазына йөри. Октябрь инкыйлабына кадәр Боло хаус Бухараның җомга мәчете булып саналган. 2 гасырга якын мәчет манарасыз, айвансыз була. Айван ислам архитектурасында 3 яктан дивар белән уратып алынган һәм 4-нче яктан ачык аркалы бина.
1917 елда архитектор Ширин Морадов ярдәме белән комплексның тышкы кыяфәте үзгәрә. Гыйбадәтханәнең кышкы һәм җәйге өлешләре бар. Айван баганалары агачтан ясалган һәм сталактитны хәтерләтә. 20 багана түшәмне тотып торырга ярдәм итә. Уеп ясалган бизәкләр бер кемне дә битараф калдырмый. Аларга карап хозурланырга һәм осталарның эшенә сокланырга гына кала. Бүгенге көндә дә Боло Хаус Бохараның истәлекле урыны. Мәчетеннән дә руханилар өзелми. Боло Хаусдан ерак түгел Пои Калян архитектура ансамбле урнашкан. Комплекста Калян манарасы, Калян мәчете һәм Мири Араб мәдрәсәсе урын алган. Калян мәчете Бохараның элеккеге төп мәчете урынында төзелгән. Зурлыгы буенча Үзбәкстанда гына түгел, ә бөтен Үзәк Азиядә икенче урында тора. Беренчелек Сәмәркандтагы Биби ханым мәчетендә. Фарсы теленнән зур мәчет дип тәрҗемә ителә. Гыйбадәтханәнең гөмбәзе шәһәрнең башка кырылмалары өстеннән күтәрелеп тора. Шул рәвешле төп мәчетнең әһәмиятен ассызыклый. Архитектурасы 4 айванлы туры почмактан гыйбарәт. Мозаика һәм гарәп телендә язмалар белән бизәлгән төп керү юлы көнчыгышта. Көнбатыш диварда Мәккәгә юнәлеш күрсәтүче михраб, ул да бизәкле. Калян мәчете ашык төрдәге гыйбадәт кылу урыны. Бер юлы 12 000 кеше сыйдыра. Ихатада мәчетнең беренче имамы кабере сакланган. Калян мәчете каршында 2 катлы Мири Араб мәдрәсәсе, янында Калян манарасы төзелгән. Икенче исеме Зур Бохара манарасы, мәйдандагы иң борынгы бина. Ул 1127 елда Арслан хан тарафыннан төзелгән һәм 900 ел эчендә бер тапкыр да ремонтланмаган. Аның биеклеге 46 метр ярым, нигезенең диаметры 9 метр. Манара бай итеп тигез һәм кабарынкы кирпечләр белән бизәлгән. Яктыртып куйганда да кырылманың түгәрәклелеге ачык күренеп тора. Мири Араб мәдрәсәсенең исеме Гарәпләр милке дип тәрҗемә ителә. Легендар уку йорты. СССРда хакимият тарафыннан танылган мөселман дин әһелләрен әзерләүнең бердән-бер үзәге булган ул. Биредә үз заманында дин әһелләре Равил Гайнетдин, Тәлгать Таҗетдин белем алган. Уку йорты бүгенге көндә дә эшчәнлеген дәвам итә. Бохара дөньяның иң борынгы шәһәрләренең берсе. Аны күп вакыт Әкият шәһәр, музей шәһәр дип тә атыйлар. Кабатланмас архитектура һәйкәлләренә бай тоелык шәһәр бүген дә бөтен дөньядан туристларны җәлеп итә. Истәлекле вакыйгаларны барлык, үткәндәгеләрне күңелдә яңартып, киләчәккә якты өметләр белән алга барыйк. Үткән дигәннән синеке дә бит инде ярты елга җыйлаймы? Субханалла. Яңа гасыр телеканалының бай тарихын искә алып, киләсе сюжетны карыйк. 20 ел Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2009 елның 6 июнендә Казанның зооботаника бакчасында Иман белән Ромашка гаиләсендә туган 4 юлбарыс баласын халыкка күрсәттеләр. 9 ел үткәч, шул ук көнне Казанда СССРның халык артисты Василий Лановойның иҗат кичәсе булып үтте. Шулай ук ул «Спасибо за верность потомки» акциясы уңайыннан моноспектакльдә тәкъдим итте. Тагын 4 елдан Татарстан башкаласында мәктәп укучылары рус теле буенча халыкара олимпиадада катнашты.
Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Бүген Башта аны бездә Әсхат улы дисәләр. Хәзер инде менә Булатның әтисе шул була инде диләр. Бездә Иң кунакта оста баянчыларның Әсхат берсе. Хисмәт Иске Бишмәтнең бердән-бер улы Булат Хисмәтов. Булат, сәлам, хуш килдең. Исәмсез. Кунакка чакыруыбыз әтиңә бәйле түгел. Шулаймыни? Бер үк борчыла күрмә. Ул Илһам Шакиров премиясын алды, күптән түгел генә 31 тапшырдылар. Аңа да кагылмыйбыз. Узган концерты турында да сөйләшмәйбез, юкансында искә алмыйбыз. Син үзең шәхес хәзер. Рәхмәт olsun. Халыкара конкурслар лауреаты, консерватория, училище, күллият тәмамлаган баянчы буларак бүгенге көндә нәрсә белән мәшгульсең һәм гомумән баянчыларга игътибар безнең республикада, халыкта һәм гомумән мәдәният өлкәсендә ничегрәк? Ул кирәкле профессиямы яки күләгәдә калып баручымы? Мин белмим, чынлап, шуңа сорыйм. Алмаз, бик матур сорау бирдең. Дөресен әйткәндә, Аллага шөкер, кызыксыну бар. Халык тарафыннан да, дәүләт тарафыннан да менә бөтен Рәсәй авыл сабантуена да безне чакырдылар баянчыларны. Без инде анда Казан шәһәр филармониясеннән бардык егетләр һәм дә инде Казан Дәүләт мәдәният институты һәм Казан дәүләт консерватория студентларын алып бардык. Алар белән күмәк номер оештырдык. Димәк, берничә дәүләт уку йортында баянчыга укыталар, шулай бит? Әйе, дөрес. Менә без инде Наил Фәрҗ белән аларны әзрәк канат астына алырга булдык инде менә шулай матур иттереп үзебезнең профессиягә кертеп җибәрергә зур менә алар өчен бу шундый зур тәҗрибә булды, шундый зур чарада катнашу. Бит инде билгеле бер генә бәйрәмдә баянчысыз үтә алмый бит инде. Шулай бит. Әйе, дөрес, әлбәттә сабантуйлар иң беренче чиратта. Шуңа да мин игә баян алып куйдым. Алар баянчылар миңа кунакка килә, кайберләре. Беренчесе менә Булат Хисмәтов. Тик берсе дә баян алып килми, җегетләр юк. Менә үземә баян алып куйдым. Алганым шаккатлар, мондый баян миндә дә юк дигән булалар. Үзең дә уйный башладың. Шулай да менә Алмасматур һәр бер эштә бит инде остаз дигән төшенчә бар. Кемне остаз дип саныйсың һәм кемнең уйнавын үрнәк итеп алымнарын үзеңә дә сеңдерәсең? Беләсең, Алмаз, менә айырып бер кешене генә әйтеп булмый. Чөнки син яшәү дәврендә бөтен кешедән әз-мәз өйрәнәсең. Ул баянчы гына түгел, ул бүтән юнәлештән дә була ала. Мәсәлән, скрипкачы яки флейтада уйнаучы музыкант. Иң мөһиме музыканттан нәрсәдер сеңдерү. Ничек әйтергәндә, гел баянчыларны гына тыңларга кирәк түгел. Именно безнең төрле яклап без музыкага өйрәнергә тиешбез. Менә ул иң беренче чираттагы менә безнең шундый задача. Максат инде. Һәр вакыт дөрендә таптанмас өчен үсештә Әйе. Син үзеңнең баянчы булып китәчәгеңне төгәл белә идеңме? Бу сезнең гаиләдә менә ниндидер максат итеп куелган идеме? Ничек булды? Мин дөресен әйткәндә, теге айырып теге баянчы бүтән җиргә укырга алмаганнар. Музыка мәктәбеннән соң баян дәвам иткән. Алмаз берникадәр дөрес әйтә. Ничек инде менә музыка мәктәбендә йөрим, ниндидер рәвештә бәлки талантлы булганмындыр. Мине гел концертларга нитәләр иде, җигәләр иде, конкурсларда катнаша идем. Һәм дә 9-нчы сыйныфны бетергәч мәктәптә каласым килмәде. Һәм инде бер яктан күлияткә керәсең дә син уже студент статусына ирекле тормыш, син үз-үзеңә хуҗа. Стипендия аласың, ә синең классташларың әле 10-11дә укыйлар. Менә һәм училищеда укыганда минем 300 тәңкә иде вакыт стипендия, имесме хан? 218. Беренче стипендиям 218 тәңкә иде. Менә һәм дә ничек әйтергә, без кердек, шуны хәтле күп талантлы балалар икән. Әле өлкән курстагы егетләр, без анда Айдар Вәлиев, Алмаз Әхмәтҗанов, Костя Сергеев дигән шундый көчле егетләргә карап, аларга омтылып без үстек. Алар значит баян алып шөгыльләнәләр икән. Бездә алар шөгыльләнәләр. Бездә все безнең училище ачылышына килә идек. Һәм безне охранник училищедан куып чыгара иде, теге бикләр алдыннан. Менә бу егетләргә мин бик рәхмәтле, без аларга карап укыдык. Һәм укытучыларыбызга да бик рәхмәтлемен. Менә Рафак Малыч теге мине өйрәтте инде, менә син аңла, менә иштәлек турында без күп сөйләштек. Ул менә минем ичимдәге булган фикерләрне күтәрергә тырышты. Консерваториядә Александр Юрьевичка мин бик рәхмәтлемен, чөнки ул инде заманда иң көчле класс, иң көчле баянчылар Александр Юрьевичта укыды. Һәм без бу статусны акларга гел тырыштык. Мәсәлән, әзрәк кичкенә генә мактануым, 2009 елда мин Санкт-Петербург шәһәрендәге Петропавловский ассамблея дигән конкурска бардым.
как раз Александр Юрьевичнің туған күні алдынан һәм бірінші орынға лайықлы едім мен ол күніне. Мен аңа менә шундай бүләк алып кайттым туған күніне. Ул бик шатланды. Менә шундай бір хатирәм бар. Әлбәттә, иң күп рәхмәтләр Әсхәт абыйга, чөнки сез бер-берегезне шундый тулыландырып торасыз. Ансы һичшиксез. Ул заманда өндәмәсә, ул әзрәк җылатмаса, алай бәлки булмастыр иде, чөнки беләсезме? Ул бик авыр. Менә син мәктәптән кайтасың, һәм син икенче мәктәпкә әзерләнергә кирәк. Без именно мәктәпкә йөргәнгә күрә мин аны мәктәп иттереп кабул иттем. Хәзер бит инде факультетлар бар, мәктәптән соң калу ниләре, түгәрәкләре бар. Ул анда әйбер түгел. Әмма син бер мәктәптән икенче мәктәпкә барасың. Анда синең дневнигың аерым, анда фәннәр язасың. Һәм ничектер менә шул әйбер үндәгәндер инде мине. Ташлыйсым килә иде, әтәйтте. Нинди ташлау, все, никаких. Ә синең менә балалар уйный, әтәйтте, ярый менә бөтен эшләреңне эшлә, аннары чыгарсың. Мин эшләп бетергәндә инде караңгы төшә, подъезд тәрәзәсеннән карыйм, бер бала да калмаган, уже ятасың да йоклыйсың. Күп сөйләштек, шаянын да искә алдык, җитди темаларга да тукталдык. Бүген безнең тамашачыларны нинди көй белән синдерәчәксең һәм нинди гармуныңда, чөнки алар синдә күп. Ишетәсе килә инде. Минем инде иң яраткан гармуным бар, аны барысы да беләләр, аны миңа Дамир абый Хәмидуллин эшләп биргән, ул ак тальяным минем. Менә шул ак тальянымны алып килдем, ул уен коралы минем өчен бик Кадерле, якын. Кадерле, бик якын, әйе, рәхмәт алмас. Менә ул уен коралын бөтен мәҗлесләргә алып йөрим мин, бөтен сабан туйларга мин күрсәтәм аны. Һәм тамашачылардан иң беренче булып мин күрдем әлеге гармунны тамашачы буларак. Булат гармунчыга сүз әйтмәгез, уйный ыстара. Бүген бездә уйнап тагы бер ыстарып китәлек. Кунакка килгән өчен рәхмәт сиңа. Хәзер без манзара сәхнәсен Булат Хисмәтовның үзенә һәм аның ак тальянына тапшырырбыз.
Күлмәгеңне яңа шақтан, сәләмәтлегеңне яшьли сакла дип юкка гына әйтмәгәннәр. Шуңа күрә без үзебезгә кунакка 7-нче сырхаухана кардиологы Рафат Садриевны чакырдык. Исәнмесез? Йөрәгеңә сердце ясадыңмы? Рафат әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Хәерле иртәләр. Без әлбәттә инде сез йөрәк табибы буларак сезнең белән нәкъ шул йөрәк һәм кан системасын яхшырту, йөрәкне саклау турында сөйләшербез, чөнки медицина ел саен үзгәрә, яңа ысуллар, яңа алымнар барлыкка киләдер. Менә шул яңалыкка күчкәнче ничек сакларга, ничек йөрәкне туздырмаска, шул турыда илкеләрне искәртергә зинһар өчен. Ярар. Бу йөрәк һәм кан тамырлары белән авыручылар бүгенге дөньяда иң күпләре. Соннар белән әйткәндә, һәр 3нче авыручы, менә иң мөһим хәбәр булып инде, һәр 2нче үлүче йөрәк һәм кан тамырыннан сәбәбе булып китәбезендә. Алла сакласын. Ул инде шул инфарктлар, тромблар, алар бөтен шул йөрәк һәм кан тамырларына бәйле авырулар бит, шулай. Эссе, кызу көннәр башланды. Йөрәк авыручылар үзләрен ничек хис итәләр мондый вакытларда? Монда инде җәй көнне башлап җиргәнче мин, может быть, әзрәк бәлки алдарак сөйләп башлармын. Бу безгә монда ике фактор бар дип әйтәләр инде. Без үзебезгә тәэсир итә алганы бар, тәэсир итми торганы бар. Менә без тәэсир итә алмаган шутап килсәк, бу инде ират булу беренче чиратта. Менә иратларда бу йөрәк һәм кан тамыр авырулары ешрак очрый. 40 яшьтән кызлар ашыйдыр инде ират йөрәген, шуңадыр инде. Без беләбез инде аны икәнен. Менә 40 яшьтә тикшерүләр бар. 40 яшьтә тикшергән кешеләрне, әле үзенең сәламәтлек булышуттагы кешеләрне иратлар арасында 8%-на гына үзгәрешләр юк. Калганнарында бар. Алар үзләрен мин исән сау дип йөри торган кешеләрдә. Хатын-кызларда бу 60-тан артык. Бәлки иратлар үзләренә карата игътибарлы түгелдер, сәламәтлекләрен кайгыртмыйлардыр, бәлки шунда да. Шулай да бар инде. Шуның өчен әйтеп китәргә кирәк, бу анасын яшь, икенче фактор ул менә без үзгәртә алмый торган. Иратларга ул 45-55 шундый вакыт бик куркыныч вакыт дип әйтергә кирәк. Хатын-кызларда ул 50-дән генә башлана 65-кә кадәр. Соңрак алар тигезләнәләр ул инде. Анасын инде безнең генетика әйтәбез инде, безнең нәселдән нәрсә килә, кем белән. Ул кем менә иртәрәк туганнар арасында авырулар күрәк булган икән, сезгә уже яшьтән үк тикшереп бара тиеш инде. Менә без тәэсир итә алган торган әйберләр. Менә иң беренче сул тәмәке инде. Тәмәке, тарткан кеше, тәмәке тартмаганнар караганда 2 мәртә авыру белән күбрәк йөрәк авырулары белән. Йөрәк авырулары. Аларның инде, аларның. Аннан икенчесе менә сөйләшеп киткәнчә, элек шарашканда да әйтеп киткәнем, элек быелга кадәр әле әзрәк кенә спиртлы эчемлекләр эчәргә рөхсәт ителә иде. Бер бокал дип әйтәләр инде аны инде. Бу елдан, менә 23-нче елда. Бер бокал нәрсә? Бер бокал вино. Шәрәф. Шәрәф. Менә быелдан bütün bu спиртлы эчемлекләрне алып баттылар. Киңәшләрдә ул менә теге рекомендация бата инде bütün илдә хәзер андый әйберләр бетте, юк. Димәк, ниндидер яңа тикшеренүләр үткәрелгән. Яңа тикшеренүләр үттерде, әйтәм инде. Ул инде канны сыйгайту һәм канны куерту белән бәйледер. Шулай бит, андый эчемлекләр. Ул бит шуңа китерә торган. Шулар инде канның куюклыгын арттыра. Ул башта шәраб эчкән кешеләр башта кан сыйгайса, икән аннан соң ул куера. Вот шунда bütün bir рәхәтнең мең михнәте була инде бу. Ярый, бүтән факторлар бар. Сез менә туз турында да әле бик тәфсилләп сөйләгәнегез, инде ул күрешүгә дә 1 ел вакыт үткән диярлек. Былтыр килгәндә мин Шибетимне 6 грамм дидегез. Көнлек норма. Ну, башта моны әзәйтә башлаганчы үзеңне өйрәтергә кирәк. Тузламаска әйберне. Аша алданнан без бит инде ашыйбыз да, итне хатын пешерде ашта, итне алып куйды. Без алабыз да, тузлыйбыз. Хәзер анда хатыннар юк булган, яшьләр пешереп тормый итне. Менә инде барыбер без тузларга яратабыз. Менә башта өйрәнергә кирәк тузламаска. Менә кояшның тәэсире ничек? Кояшның тәэсире менә инде монда да теге шәхси итеп карарга кирәк. Бу кызу вакытта безнең кан куера.
Безнең бит инде тирлибез без. Су китә дә, куера. Ул вакытта безнең менә бөтен авырулар килеп чыгара дип әйтәләр. Шуның өчен авыру кешеләргә, бигрәк тә авыру кешеләргә, үзен авыру дип чыган кешеләргә кояшта әзрәк йөрергә кирәк. Иртә, кич йөрергә була, ә менә кызу вакытта инде күләгәдәгә күбрәк була. Кояш нурлары туры карамаган җирләрен сайларга кирәк инде. Булар аңлашылды. Димәк, инде су күбрәк эчкән саен безнең кан сыйыклана бара, шулай бит инде. Димәк, күбрәк су эчәргә, ул зарарлы әйберләрдән инде баш тартырга. Менә икенче әйбер башыма килде. Хастаханәгә бармыйча үзеңдә менә шушы йөрәк җитешсезлеге, кан тамырларының инде менә торышы начарайганын ничек аңлап була? Тагын аркарга әйләнеп кайтам. Әйттем бит инде 8% иратхана үзенең исән кан тамырлары исән 40 яшьтә тикшергәннәр. Алар авырулар түгел. Шуның өчен иң уңайлы әйбер менә бу диспансеризация дигән әйберне үтәргә кирәк. Ел саен. Анда инде ул 4 саен теге тирәнрәк үтеп аны тикшерәләр безне. Анда безнең ЭКГ ясыйлар. Аннан соң анализларны алалар, шикәрне. Шикәр ул менә авыруга китерүчеләрнең иң күбесенең берсе инде. Икенчедән холестерин дигән әйберне алалар. Холестерин аласың, ул да безне илтә торган әйбер Көннәребезне кимитә торган. Димәк, менә шул 3 әйбергә инде кан басымы белән шул пульс инде, йөрәк тибеше, холестерин һәм шикәр. Рәхмәт тапшырырга килгәнегез өчен. Саулыгыз. Әле дөрес тукландан маса кирәк җәмәгать. Шуңа күрә рәхәтләнеп, дөрес тукланып, сәламәт яшәү рәвеше алып барып, biz sizгә шефтан блюдо тәкъдим итәбез. Merhaba, biz bugün sütlaç yapabız. Bize gerek bulacak süt, şeker, pirinç. Pirinç дигәне дөге инде. Берчә төрекчәдә өйрәнәбез. Йомырканы төрекләр юмурта ди. Yumurta, vanilin. Еш кына төрек телендә, татар телендәге сүзләрдәге ү хәрефе өгә, у ога әйләнә һәм киресенчә. Менә шуңа мисал: татарча süt, türkçe süt. Hazır sütünü salabız. Pirincimizi salabız. Şekerini salabız. Ярты литр süt, bir зур кашык дөге, bir зур кашык белән шикәр һәм ванилин. Истә калдымы? Vanilin salabız. Hazır kütəbiz 5 minütdən. Көткәндә булгатырга онытмагыз тагын. Yumurtasını salabız. Фатих Истанбулдан, Казанда 7 ел яши икән. Шуңа күрә аның белән рәхәтләнеп татарчада сөйләшергә була. Hazır salayım mı, doldurayım mı? Hı? Hazır peşkaka tıkabız. Gittik mi? Sütləşне мишкә куябыз. Ул анда 15-20 минут пешәргә тиеш. Өсте катырак кызарган sütləş тәмлерәк була. Seni düşürebiz mi? Бу десерт белән фотога төшә-төшә Фатихның sütləş әзер, афият олсын дигәнен язырга да онытканбыз. Афият олсын. Кунакханәгә рәхим итегез. Әтисе төрек, әнисе татар, бездә кунакта Диләрә Даммар. Диләрә, сәлам, хуш килдең. Без менә әле генә шефтан блюдо sütləç. Sütləçме? Әйе. Ул Төрек ризыгы. Инде чәйгә куела торган баллы ризык, шулай бит. Син яратасыңмы? Юк, мин аштырырга тырышмыйм анда әйберләрне. Үзең әзерли беләсеңме? Үзем әзерләгәнем юк шул. Ярар. Без менә Ләкин әтием әзерли аны. Без менә сезнең инде Төркиядә туып бит, син аны туган ягың дип әйтеп була, шулай бит? Әйе, Төркиядә тудым. Инде күңелле вакыйгалар турында сөйләшик. Дөнья өнҗесе дигән бәйге. Нинди бәйге ул? Матурлык, гүзәллек бәйгесе ул. Мәсәлән, бездә бар бит инде ул кызлар, татар кызы. Татар кызы, Мис Татарстан китте анда бик күйнәләр. Менә нәрсәсе белән алар охшаш? Сөйләгез әле. Әйе, инде 14нче мәртәбә быел үткәрәбез бу ярышманы.
Yarışma Türkçe gittim bizning bunda. Biz anlıyoruz. Аңлыйсызмы? Zarar yok. 14-нче мәртәбә үткәрәбез инде. Монда бу ел 14 чит илдән укыган кызлар катнаша. Алар үзләренең культураларын безгә күрсәтергә, үзләрен күрсәтеп, инде Казанга тагын да якынланышыр өчен катнашалар. Демәк, төрле милләт вәкилләре катнаша бу конкурста. Бу менә татарга гына, үзбәккә генә, төреккә генә хас әйбер түгел. Юк, монда инде теләгән бөтен укучылар катнашырга мөмкин. Инде финалга 14 кыз гына үтәргә. Кызлар нинди сынаулар аша үтәсең анда? Анда төрле сынаулар үтә инде. Иң мөһиме ул финал безнең. Бүген үтәчәк инде. Финалда 14 кыз катнашыр өчен 2 ай буе хәзерлек үтәләр инде. Беренчесе ул безнең 13 май көнне торговый центр Мегада үтте. Алар анда үз телендә шигырьләр укыдылар. Ләкин шигырьләр алар тик чыгып шигырь укымыйлар. Без аны лаборатория мелодикламация дип исем куштык. Алар анда җыр белән, бию белән шигъри культураларын күрсәтәләр инде. Бу чаралар инде бушлай керү карау ирекле дип әйтергә мәҗбүрбез без ширатыбызда. Сезне реклама дип аңламасыннар өчен. Юк. Теләгән бөтен кеше кушылырга мөмкин. Үзең нәрсә белән мәшгульсең тагын? Мин үзем Дом дружбыда эшлим. Төрле проектлар үткәрәбез инде. Проектларыбыз иң күп ул безнең этнокультураны күрсәтергә, национальный актуальный, милли заманча дип атыйбыз инде без аны. Милләтебезгә этнотематиканы бу заманда да матур итеп кулланырга мөмкин икәнлеген күрсәтәбез. Әле качан гына син Казанга килгән идең, шулай бит? Ничә ел инде хәзер Казанда? Күп инде, мин монда укыдым бит. Беләм, уку заманнан бирле бит интимизгә кунакка киләсең. Демәк, санында оныттың. Санын әйтәсе килмейді, бәлки. Саны күп инде. Төркия сагындырам, яки Татарстаннан китмисең мине бер кая? Татарстаннан китмим, чөнки Татарстанны бик яратам. Татарстанда үземне күрәм, киләчәгемдә Татарстанда дип өмет итеп калам. Мин бүрек. Татарча җырлар беләсеңме соң инде? Татарча да җырлар беләм, әлбәттә. Төрекчә дә җырлыйсыңмы? Төрекчә дә җырлыйм. Теге Татарстанда булгач, Төркияне дә әзрәк онытмаска кирәк. Төркиянең культурасында татарларга күрсәтергә кирәк дип уйлыйм, чөнки безнең татар милләте Төркия культурасын, Төркия җырларын, Төркия сериалларын бик яраталар. Үзегез дә беләсез инде. Син беләбез, әле төрек кызлары Татарстанга күчкәннәр бигрәк тә манзара тапшыруның музыкаль чыгарылышын яраталар. Шуңа күрә без сине чакырабыз юкка түгел. Бүген нинди җыр башкарачаксың? Бүген инде сезнең өчен Ашкын бәнем җырын башкарып. Ашкын бәнем бу мәхәббәт, минем мәхәббәтем дигән сүзме бу? Мәхәббәт турында үзегез дә бәлки беләсездер, Төркиядә бик күп җырлар мәхәббәт турында җырлана. Бездәге кебек аермасы юк. Телегенә аерыла. Ярый, рәхмәт. Диләрә, сиңа уңышлар теләп калабыз. Манзара сәхнәсен хәзер үзеңә тапшырырбыз. Ашкын бәнем, чак гүзәлем. Кара, синдә Төркия артистларын охшаган. Әле сакал мыекта җибәрсәң. Kalbimin son ümitleri çiçek açtı ilk bakışınla. Bir hayaldi bu sevgimiz, huzur oldu dokunuşunla. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim. Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim meleğim, söyle sensiz neylerim. Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz
Hatırladın mı o geceyi? Ay bize bakıp gülümsüyordu. Gökyüzü tüm yıldızlarını bize hediye gönderiyordu. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak, bu ebedi sevgimiz. Aşkım benim, aşkım benim meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak, bu ebedi sevgimiz. Aşkım benim meleğim, aşkım benim Ay aşkın benim meleğim di, benim feriştem di, sensiz ne işlerim di, ay ötürde. Tezrek sağ bulaşık. Bütün hıyallarınız şınga aşsın, yaratığız, yaratılığız. Kilesi şıraşularga kadar sağ bulığız, hürmetli Әлі tamaşaçılarımız. bu жырны Türkiye'nin dengiz yar boylarında жырлап тыңлап ятсаң айбай, өзі не рахат. Біздің мына Қазан су бойына шығып шуны жырламша болмас. Сау болғыз, hürmetli тамашашылар. Әйе. Деңізге барған жоқ.